Hayırlı erте, эфирде Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі шығарылышта. Идел суы неге тұнық, халық мұражағатларын есепке алып, экологлар елға бойлап рейдқа шықты. Коронавирус йогышын юқтырушылар орта, табиблар республика халқын қобат вакцины сатырға әндей. Бүгін бүтін дүния гепатит ауруына қаршы күреш күні сәлемәтлекні нешік сакларға білгіш кеңешлері. Хайырлы сәғатті. Татарстанда урып жеу компаниясы қызғаннан қыза бара. Бұл районда бірінші болып ураққа түшушілер исемлегінде. Әр вақыттағыша урып жеу ішлеріне районда біріншілерден болып Авангард агрофирмасы һәм қият хожалығы кірішті. Қыр караплары ішні күзгі бұдай басуыннан башлады. Ошлаған жер ош берір дегенлер бұрынғылар. Бірінші бункерлар оңышның гектарынан 57 центнер болуын көрсетті. Район бойынша барлығы 54 000 гектардан біртіклі культуралар жиып аласы бар. В этом году более 170 комбайнов будут принимать участие в уборке урожая. Техника вся готова, зернотоки готовы. Сейчас нужно наладить работу по шоферам, механизаторам. От их работы сейчас зависит многое, чтобы полноценно, максимально все собрать, без потерь. Татарстанда физик яктан мөмкинлекләре шикләнгән балалары булган гаиләләр өчен бушлай такси эшли башлый. 15 августтан башлап аны Казанда, Питрәч, Яшелүзән һәм Лаиш районнарында эшләтеп җибәрәләр. Бу махсус сервис ул мөмкинлекләре шикләнгән балаларның ата-аналарына зур ярдәм. Социаль такси дәвалану, тернәкләндерү яки ял итү өчен билгеләнгән. Әлеге хезмәт «Сможем вместе» бергә булдырабыз хәйрия фонды инициативасы буенча грант акчасына барлыкка килде. Таксиға олдан заказ берірге керек. Идел елғасы суының түсі күннен күн тұнықлана. Экологлар білен бірге Идел бойларына хәбәршібізде барды. Идел елғасы акваториясының түсі күннен күн өзгәрі. Европаның ең ызын елғасындағы қайбір урыннар долғаншық сазлықны хәтерләді. Мұндай урыннарда балықшылар да көрінмей, олар чиста сулукларны эзли. Эту зелень потребляет рыба, которая здесь пресноводная есть. Если этой зелени много, потом, когда рыбу вылавливаешь, у нее там кишечник, вот это путь. Каждый год так бывает. Когда побольше, когда поменьше. Быйыл яр буйларында карасу яшкелт истәге сазлыклар тагын да арткан. Элек шундый урыннар Югарыслан һәм Лаиш районнарында гына очраса, хәзер әлеге сазлык бүтән акваториягә сузыла. Ну, в пальнике скапливается водичка, ну вот эта зелень. Вот, поэтому лучше не купаться в эти моменты. Экологлар мөрәҗәгатьләр буенча Иделнең пычранган яр буйларын карарга чыкты. Росприроднадзор хезмәткәрләре белән берлектә дистәләгән химик элементларга анализлар алынды. Башлангыч мәгълүматларга караганда, барысы да елга төбендә су үсемнәренең арта баруына бәйле. Явление обычное. Бу күренеш Куйбышев сусаклагычында Идел елгасында су температурасы 16 градустан югарырак булганда һәр елны күзәтелә. Озак вакытлар саклана. Хәзерге вакытта без су температурасының 26 градус булуын ачыкладык. Соңгы вакытта Татарстан экология министрлыгына елганың пычрануы турында мөрәҗәгатьләр арткан. Төрле фаразларны тикшерәләр, анализлар алалар. Возможно, есть и другие причины. Су үсемнәр артуның сәбәпләре берничә. Булар мәсәлән, су объектына ярларга җыелган суларның агып төшүе, су алмашуның тиешенчә булмавы, шулай ук гадәттән тыш эсселек. Иделдәге сазлы урыннарының эшен сәбәбен экологлар берничә көннән соң ачыкларга тиеш. Елгаларны һәм сулыкларны экологик торышын яхшырту буенча пилот проектында әзерлиләр. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Ковид юктыручылар янәдән арта башлады. Табиблар ковид йогышы куркынычының югары булуын искәртә, шуңа күрә вакытында кабат прививка сатырга әндей. Ковидтан беренче прививкадан соң ярты ел узгач кабат прививка ясату зарур. Коронавирустың яңа дулкыны якынлашса да, кешеләр прививка ясатырга ашыкмый әле. Тик ковид чигенми, киресенчә арта. Соңгы тәүлекләрнең берсендә республикада 41 кеше ковид белән чирләгән. Действительно, мы ожидаем всплеск
новой коронавирусной инфекции. Чыннан да без коронавирус инфекциясының кабат кабынуын көтәбез. Соңгы 2-3 атна эчендә йогыш артты. Узган 2-3 елдагы кебек үк хәл борчылырлык. Ковид элек ничек булса, сәламәтлеккә шулай ук куркыныч булып кала. Ирнең шундый ук билгеләре, шул ук нәтиҗәләре. Йогышка каршы көрәш чаралары да үзгәрмәде. Поликлиникага көн сайын кабат прививка сатырга 15 кеше килә. Күп вакытны алмый. Яшәү урыны буенча гына түгел, теләсә кайсы поликлиникага барырга була. Процедурага алдан язылу мәҗбүри түгел. Үзең белән документларны һәм битлек алырга кирәк. Медицина учреждениеләрендә битлек режимы гамәлдә. Вакцина поступает еженедельно. То есть первый компонент, второй компонент имеется в достаточном количестве. Поэтому мы призываем всех ревакцинироваться. Кабат прививканы ярты елга бер тапкыр ясатырга кирәк. Шулай гына йогышны җиңәргә мөмкин. Я второй раз уже делаю, в том году первый сделала, в этом году второй. Что вакцинацию все сделали. Ничего страшного, все хорошо, не болеем. Әгәр салкын тию авырулары билгеләре күзәтелсә, поликлиникада бушлай экспресс тест ясыйлар. Ширне яктырмас өчен вакытында прививка сату бик мөһим. Фарис Мөхәммәтов, Ия Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Быел җәй Татарстанда балаларның суга батып үлү очраклары 2 тапкырга күбәйгән. Узган елда Минзәлә районында 14 яшьлек яшүсмернең гәүдәсен судан чыгарганнар. Ел башыннан бирле суга батып 47 кешенең гомере өзелгән. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының җәйге сезоны дәвам итә. Казан мэриясе татар биюе буенча мастер-классларны кабаттан уздырырга булды. Әлеге дәресләр Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Мастер-классларда катнашучыларга бию дәресләренең аеруча җанлы музыка ярдәмендә оештырылуы ошый. Татар халык биюе күпләр өчен яңалык түгел, әмма әпипә, шымабас кебек үзенчәлекле төрләрен төгәл белүчеләр сирәк. Өстәвенә укытучы остазлар да Татарстан күләмендә танылган белгечләр. Бүгенге мастер-класс нәрсә белән үзенчәлекле беренче чиратта. Бу мастер-класс бию мастер-классы гына түгел, бию аша без үзебезнең телебезгә, безнең мәдәниятебезгә, шушы Бауман урамында йөри торган кешеләрдә игътибар уятырга телибез, мәхәббәт уятырга телибез. Чөнки телне өйрәнсеннәр өчен нәрсәдәндер башларга кирәк. Һәм бу очракта мәдәният һәм безнең милли биюләр бик яхшы инструмент дип әйтер идем. Яңалыклар программасын дәвам итәбез. Татар халкын кем тальян гармонлы иткән. Киләсе сюжетыбыз тарихка вараксин дип кіріп калган гармон ясау остасы турында булыр. Моң. Сүз белән аңлатып булмаслык күңел халәте. Кешенең җаны диләр аны. Җырмың безгә яшәргә булыша. Тормышыбызны җиңеләйтә, эчке дөньябызны чистарта, рухыбызны күтәрә. Безне юкка чыгудан шул моң саклый. Әмма без шул моңны булдыруга, аны байытуга өлеш керткәннәрнең үзләрен дә хәтердә сакларга, барлап торырга бурычлыдыр. Бүгенге сүзебез онытыла язган шундый шәхесләребезнең берсе, татарны тальян гармонлы иткән Михаил Вараксин турында. Татар язучысы Максим Глуховның гармон остасы турында язарга алынуының бер хикмәте бар. Аның үзе әтисе дә Казанда гармон ясаучыларның берсе була. Язучының хикәяләвеннән аңлашылганча, Киров өлкәсендәге Вараксин авылының уңдырышсыз туфрагы анда яшәүче крестьяннарны тормыш итүнең башка чараларын табарга мәҗбүр итә. Безнең героебыз Михаил Вараксинның бабасы да ничарадан бичара моңарчы ишетеп кенә белгән гармон яшаучысына алына. Тамак туйдырырлык акча җаен тапканнан соң буш кәүзенең улларын да өйрәтә. Көннәрдән бер көнне аның әтисе янына Йосыф исемле татар кешесе килеп керә. Һәм култык астындагы гармонын татарлар җырларлык итеп үзгәртүен үтенә. Узак уйланып җиргәннән соң ул татар авылларына чыгып китә. Уста шул рәвешле аларның җырлау һәм башкару үзенчәлекләрен күңеленә сеңдергәндер. Йөрәк аша үткәргәндер. Регистр белән бөтен стада эшләй алмый. Регистрның технологиясының бик четерекле, яхшы итеп эшләмәсәң, аннан һава йөри, ул гармонның сыйфатын югалта. Шуңа күрә инде ул
яхшы осталар гына регистр белән гармон ясый дип әйтеп була. Сыйфат күрсәткече. Сыйфат күрсәткече. Мин менә иске гармон килсә инде әйтәм, регистр белән ясалган икән, аның телләре яхшы. Бер ялгыз гына алтын куллыстада әллән ерак китә алмый. Гармон ясау бик тә четерекле, вак һәм вакыт сорый торган эш. Моны яхшы аңлаган Михаилның Казанда үз гармоннарын күпләп җитештерә торган фабрикада үзе шикелле сталар белән кулга-кул тотышып, нәтиҗәләр эшлисе килгәндер. Моңарчы әртил булып эшләгән гармон сталларына нигезләнеп, Казанда 1934 елның 27 гыйнварында гармон фабрикасы эшли башлый. Бу инде Михаилның әтисеннән калган хыялның тормышка ашуы дигән сүз. Әмма биегебез Тукай әйткәнчә, бармыни бездә гомумән кеше кадерен белү. Татар гармонын ясаган останы эшне белеп бетермәүче белгеч дигән шикаятка таянып фабрикадан куалар. Мин гармонсыз ни эшлим дип, инәлеп күп генә җаваплы кешеләрнең ишекләрен кагып карамый ул вакытта Михаил Вараксин. Ләкин ул ярдәмне алардан түгел, үзе дә Казан гармон фабрикасыннан план кууга каршы чыккан өчен эштән җибәрелгән икенче бер гармон остасы Александр Сметаниннан ала. Тормыш дәвам итә. Бездә исталарда кирәк бу тормышта, дип аның төшенкелеккә бирелгән күңелен юатып, яңадан гармон ясарга күндерә ул Вараксинны. Шуннан да кирәк икән бит аның өендә ясаган гармоннары халыкка. Әнә нинди шәхесләр килеп мактый аның Вараксиннарын. Салих Сәйдәшев үзе күңеле булганчы Михаил ясаган гармоннарда уйнаганнан соң булай дигән. Мин ишраклыгына бер сукыр татар картының синең гармоныңда эздерүенә мөкиббән китмәгән булсам, көйләр дә язмаган булыр идем. Ничекләр ясыйсың син бу гаҗәеп гармоннарыңны? Күрәсең, бер төрлерәк язмышка дучар ителгән кешеләр шулай бер-берсенә тартыла торгандыр. Ул чакта Сәйдәшевнең дә хәлләре Михаилныкы кебегрәк булганын без инде бүген яхшы беләбез. Композитор иҗатташының рухын күтәрү өчен Вараксинга Камал театрында куелган легендар Зәңгәршәл, Казан сөлгесе кебек спектакльләрдә уйнау өчен данлыклы гармоннарын ясау өчен оештыра. Тамашачылар бәлки барысы да белеп тә бетермәгәндер сәхнәдә кем гармонда уйнаганнарын. Ләкин бит нәкъ менә аның инструменты, аның дусты Салих Сәйдәшевнең сәнгать әсәрләрен йөрәккә үткәрергә ярдәм итә. Вараксинлы булу вакытына ирешүчеләр аз булмагандыр дип уйларга кирәк. Белгән кешеләр Татарстанда башланып киткән Уйнагыз гармоннар фестивалендә катнашучыларның иң данлыклылары нәкъ менә Вараксинның үз кулы белән ясалган гармоннарда уйнаганын раслый. Аларны Михаил Дмитриевич үзе дә шатланып күзәткәндер дип уйларга кирәк. Димәк, гомере заяга узмаган. Данлыклы Вараксиннары булганнар гармонга тормыш тәртиптә өчен оста эзләгәндә Айрат Харисовка килми хәлләре юк. Айрат абый сез. Нинди гармон алып килдең? Сезгә менә үземнең шатлыгым белән уртаклашасым килгән иде. Айрат абый, шин Вараксин, Михаил Вараксин гармонын Яхшы. Табарганасы насыйп булды. Без дә Вараксинлы татарларны шул Айрат аша таптык. Чөнки ул татар дөньясында бердән-бер диярлек гармон ясау һәм төзәтү остасы санала. Безнең бәхеткә аны татарга тальянсыз яшәргә ярамаганын аңлаган Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе Казанга махсус чакыртып алды. Безнең гармонның жаны, бөтен йөрәге әйтергә кирәк, ул инде аны телләре. Кулдан ясалган телләр инде. Элек осталар барсы да җиздән тапап телләрне үз куллары белән ясаганнар, үзләре көйләгәннәр инде. Шуңа күрә ул төрле тональностьта булса да инде менә останың мин гармонның телен ачып карасам, әйтергә була, бу ниндирәк оста, аның кулы ябышып беткәнме бу эшкә. Михаил Вараксинның тальяннары бүгендә исән. Аларны хәзер татарлар үзләре ясый инде. Михаил шикелле үк 14 яшендә беренче гармонын ясаган Җидияр Мөхәйяровның да тальяннары, баяннары тамгалы, димәк данлыклы. Бу мөгъҗизалы эшкә Җидияр агадан өйрәнгән Айрат Харисовның да җиз телле тальяннары тамгалы. Шул тамгалы гармоннарның кадерен белүче, барлап торучы дамирларыбыз, шул дамирларның тальянга гашык укучылары бар шикер. Димәк, татар күңеленә Вараксин дип кирип калган тальян гармон безне халык итеп тотуда һаман да үз урынын били дигән сүз. Ә безгә бу тальянның чишмә башында татар җанлы урыс Михаил Дмитриевич Вараксин торганлыгын онытмаска, һич чыгу ул ясаган тальян гармонына һәйкәл итеп бастырасы гына кала. Безнең кемлегебезне, ниндилегебезне искәртеп тору өчен.
Бүген бөтен дөнья гепатит авыруына каршы көрәш көне. Әлеге көн гепатитның Б вирусын фәнни нигезләгән һәм аңа каршы вакцина уйлап тапкан танылган табиб, медицина өлкәсендә Нобель премиясе лауреаты Барух Бламбергның туган көненә туры китереп билгеләп үтелә. Татарстан радиосының иртәнге турыдан тур эфирда гепатит чирен вакытында ачыклап дәвалау, профилактик чараларны нәтиҗәле үткәрү мәсьәләләренә багышланды. Республика сәламәтлек саклау министрлыгының баш инфекционисты, медицина фәннәре докторы Халид Хайретдинов радио тыңлаучыларга вирусқа каршы көрәшү, диспансерлаштыру, гепатитка анализлар бирү буенча киңәшләр дә бирде. Бездә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Халид Сәүбәнович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Гепатит чире нәрсәләрдән килеп чыга? Гепатит сәбәпләре төрле. Бар вируслар, гепатитлары, алар бишәү, гепатит А, гепатит Б, гепатит С, гепатит Д, гепатит Е. Бар препаратлардан килеп чыккан гепатиты, мәсәлән, төрле препаратлар, шул антибиотиклар, туберкулезга каршы препаратлар, бар противосудорожный препаратлар, алар китерергә мөмкин гепатитка. Бар алкоголь гепатиты, ләкин гепатит турында сөйләшкәндә иң мөһиме эпидемиологик яктан у вирус гепатитлары. Әйтергә телим, гепатит А һәм гепатит Е алар тараулар ашамлыклар аша, пищерак су аша. Гепатит Б, гепатит С, гепатит Д турында сүз барганда алар тараулар кан аша, аннары сакланмаган jinsi мөнәсәбәтләр булганда һәм бала туганда, әгәр әнисе гепатит Б белән гепатит С белән авырткан булса, балага да күчерергә мөмкин менә бу гепатит. Йогышлы чирдән ничек сакланырга? Саклану чаралары алар төрле. Мәсәлән, гепатит А һәм гепатит Е турында сүз барганда, монда күбрәк шәхси гигиена мөнәсәбәтләре мөхтаҗ кеше менә бу личный гигиена сакларга. Гепатит Б, гепатит С, гепатит Д турында сүз барганда, монда да төрле чаралары. Әйтик, гепатит Б-дан сакланырга өчен кирәк вакытта үтәргә вакцинацияны. Бала туа, беренче көне үк ясала, кадала вакцина балага. Гепатит С турында сүз барганда, монда шундый эффектив вакцина юк, шуңа күрә без монда булдырабыз шанарга гына вируска каршы препаратларга. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә бар бик эффектив препаратлар, эффективность аларның тәшкил итә кайдыр 100% булырга әйтергә була. Шуңа күрә менә 2-3 ай кеше кабул итә менә бу препаратларны, вируска каршы препаратларны, һәм менә 3 ай узгач кешенең организмы азат ителә менә бу вирус гепатит С-дан. Чирне нинди дарулар халык медицинасы ысуллары белән дәвалап була? Гепатит белән авырткан кешегә әлбәттә кирәк диетаны тотарга. Диета турында сүз барганда, монда алкогольны ичмәскә, аннары шундый копченый менә бу кыздырылган әйберләрне сирәгрәк ашарга. Ләкин әйтергә телим, менә бу диета берничек тә вируска каршы тәэсир итми. Шуңа күрә вирустан азат итәргә өчен без булдырабыз монда ышанарга вируска каршы препаратларга гына. Менә бу вируска каршы препаратлар булдыралар азат итәргә организмны вирус гепатит С-дан. Гепатит билгеләре нинди, кайчан табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк? Әгәр сүз бара кискен форма турында, монда температурада булырга мөмкин, аннары аппетит начарлана, сидек төсе үзгәрә, куе чәй төсегә әверелә. Аннары менә бу сарылу килеп чыгарга мөмкин, җылтуха. Избат
балларга ишен диагнозны кирәк төрле анализларны ясарга, мәсәлән, биохимияны ясарга, биохимический анализны ясарганнары тикшергә канда вирусны бармы, юкмы, бүгенге көндә бар махсус методы бар. Бу иммун фермент анализ, антитәнчекләрне табырга өчен канда нары бар ПЦР диагностика вирусны РНК я ДНК вирусны табырга өчен канда УЗИ бауырны үткәрергә кирәк. Бу шул анализларны һәм инструменталь диагностиканы үзгәч, без булдырабыз дөрес диагнозны куярга инде. Профилактика чаралары төрлесе, мәсәлән, гепатит А һәм гепатит Е турында сүз барганда, монда шәхси гигиена кирәк. Бу су чиста булсын, ашамлыклар җыелган булсын, бу җимешләр, җиләкләр турында сүз барганда, гепатит Б-га каршы бар вакцинация, у мәҗбүри вакцинация, гепатит С-га каршы вакцина юк, организмны азат итәргә өчен гепатит С-дан без булдырабыз кулланырга вируска каршы препаратлары. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Республика сәламәтлек саклау министрлыгының баш инфекционисты, медицина фәннәре докторы Халит Хайретдинов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.